Эфирда хабарлар программасы исәнмсез, студияда Адилия Браханова. Зейді жерлі үзедері қызметкерлері күнің айынан тантаналы шара узды. Намуслы һәм күп еллы хезмәтләре өчен бер төркем муниципаль хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Район башлыгы хезмәтләрен халкыбыз тормышына багышлаганнарга рәхмәт белдерде. Энергетик мәдәният сарайында бәйрәм чарасы 21 апрельдә җирле үзидарә көне уңаеннан шәһәр һәм районыбызның муниципаль хезмәткәрләре чакырылган. Россия президенты Владимир Путин буйрыгы нигезендә ул 2013 елдан билгеләп үтелә башлады. На самом деле работники местного самоуправления, они находятся на первой линии жизнедеятельности наших людей, которые сегодня обеспечивает суверенитет России, будущее нашей России. Җирле үзидарә халыкка иң якын торучы хезмәт ияләрен берләштерә. Төрле сораулар, проблемалары белән авыл шәһәрләрдә яшәүчеләр беренче чиратта аларга мөрәҗәгать итә. Районыбызның елдан-ел төзекләнә баруы, яңадан-яңа социаль объектлар калкып чыгуы, юлларның төзекләндерелүе, халык мөрәҗәгатьләренең җавапсыз калмауы турында сөйли. Шуңа күрә дә залда бәйрәм кунаклары булып утыручыларның хезмәтләре югары бәяләнә. Җирле үзидарә хезмәткәрләренә намуслы һәм күп еллык хезмәтләре өчен төрле дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре чыгышлары бәйрәмгә ямь өстәде. Адилия Браханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 22 апрельдән 12 майга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу вакытта республикада учак ягу, коры үләннәр һәм чүп яндыру тыела. Янгын куркынычсызлыгын бозган гражданнарга штрафлар да каралган. Җылы һәм явым төшемсез көннәр башлану белән янгын чираклары кисәк арта. Язгы чорда янгын куркынычын киметү максатында 22 апрельдән Татарстанда шулай ук Зей районы территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу чорда кешеләрдән аеруча зур уяулык сорала. Учак ягу, коры үләннәр һәм чүп яндыру тыела. Использование открытого огня для приготовления пищи в специальных несгораемых емкостях, мангалах, жаровнях и прочих иных приспособлениях для тепловой обработки пищи запрещается на территории населенных пунктов, подверженных угрозе лесных пожаров и других ландшафтных природных пожаров, а именно Светлое озеро, Новая Маврина, Перцовка, а также на территории детских оздоровительных лагерей Ялта-Зай, Факел, Созвездие. 21 көн чикләү вакытында тәртип бозучыларга штрафлар да каралган. Таләпләрне искә алмыйча учак ягучыларга, ризык әзерләүчеләргә 10 меңнән 20 мең сумга кадәр штраф каралган. Вазифаи затлар 30 меңнән 60 мең сумга кадәр, шәхси эшмәкәрләр 60 меңнән 80 мең сумга кадәр акчасыннан колак кагарга мөмкин. Юридик затларга 400 меңнән 800 мең сумга кадәр штраф түләргә туры килүе ихтимал. Бу чорда шәхси секторда үз йортлары белән яшәүчеләр аеруча игътибарлы булырга тиеш. Фаҗигаләрнең күпчелеге шәхси йорт хуҗаларының саксызлыгы аркасында килеп чыга ди янгын сүндерүчеләр. Адилия Браханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Еллар буе коммуналь хезмәтләр өчен түләмәү фатирсыз калуга китерә. Җиңү проспекты 1-22 йортында яшәүче хатын-кыз да тораксыз калды. Аның идарәче компанияга 3 ел буе 660 мең бурычы җыелган. Моңа кадәр аның электр энергиясен үзәләр, суын аералар. Ә тулай торакка күчерү инде соңгы чара. Полиция хезмәткәре коммуналь хезмәтләр өчен бурычлының фатир ишеген шакый, тик файдасыз. Хуҗалары чыкмагач, ишекне кайрып ачарга мәҗбүрләр. Шундый көрәш Җиңү проспекты 1-22 йортында булды. Биредә яшәүче хатын-кыз 3 елдан артык коммуналь хезмәтләр өчен түләмичә 660 мең сум бурычы җыелган. Есть судебные приказы на взыскание задолженности, но они их не исполняют, двери не открывают, ни на какие переговоры не идут. Соответственно, было уже принято решение на выселение данного абонента, но данный абонент выселяется в другое жилье, более меньшее. Район буенча шунда 250 фатир исәпләнә, аларның идарәче компанияга 200 мең сумнан артык бурычы бар. Әҗәтләрен капларга мөмкинлеге булмаганнар белән дә аерым эш алып барыла. Бывают всякие в жизни ситуации у людей и трудные, то есть мы, как управляющая компания, предлагаем или реструктуризацию задолженности, или еще какие-то. То есть у нас некоторые есть случаи, что семьи
устраиваются к нам на работу, на погашение задолженности, берут какие-то объемы, ремонт в подъездах. То есть, любые выходы мы предлагаем. Әлбәттә, идарәче компания мондый бурычларга күз йома алмый. Алар әҗәтлеләрне судка бирәләр. Алайда битараф калучыларга көннәрнең берендә суд приставлары ишек шакыячак. Коммуналь хезмәтләр өчен 3 ел дәвамында бурыч җыеп ятучыларның калганнарында шушы ук язмыш көтә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Космонавтика көне алдыннан Зейнең туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре иҗади конкурс игълан итте. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, укучылар бик теләп үзләренең осталыкларын шушы бәйгедә күрсәттеләр. Конкурска нәтиҗә ясап, җиңүчеләрне ачыклау чарасыннан безнең материал. Юрий Гагаринның космоска очышы, Кояш системасы космик корабльләр балалар арасында уздырылган иҗади бәйгедә нәкъ шундый эшләрне күрергә мөмкин иде. Барысы 55 эш кабул ителгән. Ел сайын туган як тарихын өйрәнү музее коллективы Космик әкият исемле конкурс уздыра. Участвовали почти все детские сады, школы. Спасибо им большое за такую активность. И мы надеемся, что 9 мая попробуем еще организовать конкурс, посвященный Дню Победы. 16 апрельдә исә иҗади бәйгегә нәтиҗә ясалды, җиңүчеләр билгеләнде. Награждается в номинации «Улыбка Гагарина» Ахмедшин Амир. Аплодисменты. Молодец. Поздравляем. Молодец. Старался. Һәр бала үзенең күз аллавыннан, фантазиясеннән чыгып төрле эшләнмәләр әзерләгән. Араларында төсле буяулар белән ясалган рәсемнәрне дә күрергә мөмкин. Чарада шулай ук космонавтика турында кызыклы мәгълүматлар җиткерелде, укучы кызлар шигырьләр сөйләделәр. Космос – это вам не шутки. Все расписаны минутки. Расписание очень строго и веселья никакого. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейнең юхиди хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чараларын туктатып тикшерде. Нәтиҗәдә 6 кагыйдә бозуга чик куелды. 18 апрельдә Зей юлында тоннель операциясы узды. Тикшерү барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен 6 шофер административ җаваплылыкка тартылды. Шуларның 3-се ОСАГО именият полисыннан башка руль артына утырган. Шулай ук куркынычсызлык каешын электирмәгән һәм дәүләт номеры укылышсыз булган берәр шоферга штраф салынды. Бер машина йөртүченең баласын автокреслосыз транспорт чарасына утыртканы ачыкланды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен үтәү мөһимлеген һәм бик сак булырга кирәклеген искәртә. Шуның белән хәбәрләрнең җомга чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам. Имин яллар сезгә.